Укучылар, 100 еллык сугыш диелгән темабызның практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирим. Таблицада аңлатмалар бирелгән, даталарны языгыз. Дөрес җавап. 1429 ел Орлеан шәһәренең камалыштан кытылуы. 1431 ел Жанна д'Аркның учакта яндырып үтерелүе. 1453 ел Бордо шәһәренең бирелүе. Икенче бирим. Текстта төшеп калган сүзләрне языгыз. Дөрес җавап. 1358 елның майында Францияның төньяк көнчыгышында крестьяннар восстаниесе башлана һәм тарихка Жаккерия исеме астында кереп кала. Ел язмачы сүзләре буенча, анда 100 меңгә якын крестьян катнаша. Иң күп кешеле отрядка Гильом Каль исемле крестьян җитәкчелек итә. Ул жакларны берләштерергә һәм крестьян гаскәрләренә тәртип кертергә омтыла. Өченче бирим. Текстан тарихи хаталарны табыгыз. Дөрес җавап. Кресси янындагы бәрелештән соң Англия армиясе Францияның төньяк яры буендагы Кале портын камап ала. Камау ел буе дәвам итә. Ачлыктан һәм сугышлардан җәфа чиккән Калены саклаучылар бирелергә мәҗбүр була. Англия короле, әгәр хөрмәткә лаек 6 шәһәр кешесе үтерелсә, башка халыкны кызганырга риза була. Үз гражданнарын саклап калу хакына ирекле рәвештә үлемгә барырга риза булучылар. Муеннарына илмәк, исләренә кәфенлек киеп, җиңүчеләр лагерына таба юнәләләр. Дүртенче бирим. Иҗади бирим. Үтелгән тема нигезендә Жанна д'Аркның тормышы һәм батырлыгы турында хикәя языгыз. Укучылар, 100 еллык сугыш темабызның практик өлеше тамам. Кабат онлайн дәресләрдә очрашырбыз. Сау булыгыз.